Хаумағығыд, хұрмәтлі тамашасылар. Башқұртыстан 24 каналында Ретро Плюс тапсыруының сираттағы эфирғасыға. Һәм біз бүгін өзінің 100 жыллық юбилейін білділеген Башқұрт Дәулет Академия драма театрының музей залындабыз. Һәм әлбетте бүгінгі осрашу бізді ғадати түгел. Негесін дегенде, өҙегеҙ біліп тұрауғысы һәр тапсыруда біз республикабызда кең танылған, күренекле яратқан шәхестәр беҙҙән осрашабыҙ һәм улар ижад иткән әҫәрҙәр менән һеҙҙе таныштырып барабыҙ. Бүгін Ретро Плюс тапсыруының ҡунағы Башҡортостандың халық, Рәсәйҙең атҡаҙанған артисы Салауат Юлаев, Станиславский исемендәге премиялар лауреаты һәм шулай уҡ Рәсәй Федерацияһының дәүләт премияһы лауреаты Салауат Юлаев, ордена кавалеры, профессор Олег Закир Ханов. Һаумыһығыҙ, Олег Закирович. Һаумыһығыҙ. Һөйләшеүгә беҙ ысынлап та ашҡынып килдек. Һәм бөгөнгө һөйләшеүебеҙ республика тарихында киң театр сәхнәһендә, театр өлкәһендә киң урын алған спектакль, ул да булһа Флорида Бүләковтың Бибинур Бибинур фантасмагорияһы тураһында булыр. Ул оҙаҡ йылдар ошо театрҙың сәхнәһендә ҙур уңыш менән барды һәм бына ошо турала әңгәмә ҡорорбоҙ дип уйлайым. Һеҙ нисек хәтерләйһегеҙ, нисек ул сәхнәгә килеп менде ошо әҫәр? Беренсе минең был пьеса менән танышыуым. Ана пьеса дип тә әйтеүе ул бик ҙур һүҙ булыр. Ул эскиз формаһында яҙылған драматик әҫәр ине. Уны Флорид Минимулович Рифхат Вакиловичҡа алып килтерҙе. Беҙҙең театр ул саҡта опера һәм балет театрының кесе залында эшләй ине. Бында янғын булыу сәбәпле беҙ унда күскәйнек. Наҡыҫ ҡына бәләкәй генә сәхнә, эйе. Һәм беҙҙең шарттарыбыҙ да әллә ни түгел, теге ҙур спектакль ҡоролоҡ, ижад итерлек шарттар юҡ дип әйтерлек. Шул заманда Флорид менә ошо үҙенең эскизын алып килде. Рифхат Вакилович миңә уҡырға бирҙеләр, шунан һин нисек уйлайһың ти инде? Миңә әллә нисек ни тойолдо. Күңелгә берҙә. Ниндәйҙер бер көтөүсе, әллә нәмә мыңғырҙап йөрөй, үҙе инде Флорид көлә, рәхәтләнеп, бына шундай ҡыҙыҡлы һыҙаттарын күрәм ти. Мин бер ҙә ул күренмәне. Ләкин Рифхат Вакилович миңә әйтә, был әҫәр, беҙҙең был спектакль, ул ҙур сәхнәгә сығып, ҙур шаулау һәм ҙур баһа аласаҡты. Ҡуйығыҙ әле, әйтәм, Рифхат Вакилович. 18 битлек эскиздан ниндәй ундай спектакль? 18 бит ине. 18 бит ине эскиз. Шунан бына күрҙә тор, шулай булыр. Только һинең ышаныуың кәрәк ти инде. Яраймы, әйтәм, һеҙ ҡушҡас, һеҙ әйткәс ышанам инде. Шулай эште башланыҡ. Эш башланыу менә һәр бер битен тип әйтерлек, биттә булған ваҡиғаны алып, уны һөйләшеү, уның эргәһендә ниндәй ваҡиғалар быға тиклем булған, был ситуация ҡайҙан килеп тыуған, нисек килеп тыуыуы мөмкин, кемдәр ҡатнаша, кемдәр был ситуацияны тыуҙыра, һәм улар үҙҙәре ниндәй мөнәсәбәттә булғанын тикшерә башлағанда, миңә яйлап ҡына асыла барҙы. Өҫтәл артында оҙаҡ дауам итте икән дә улайһа. Юҡ, мин әйтмәҫ инем оҙаҡ тип. Менә шулай итеп һөйләшеп алабыҙ да инде өҫтәл артында, шунан площадкаға сығып, этюдный формула эшләп ҡарайбыҙ. Нисек тура килә, нисек ята. Был әҫәргә тиклем беҙҙең сәхнәлә Фернан Кроммелингтың «Великодушный рогоносец», иң шәп мөгөҙлө ир әҫәре сыҡҡайны. Унда инде мин Брюноны уйнап, ул Брюно минең эсемдә ултыра, Ҡыуып сығарып булмай. Бер ҙә ҡыуып сығарып булмай. Бына ошо Брюно, улар икеһе ҡайһылыр оҡшаш һыҙаттары бар Абдрахман менән.
Менә берүне кабатлана ла куя. Бөтә алымдары, һөйләү манерасы, караштар, ниләр, вакыйгаларга баһа бирүләр, бөтә сәхнәлә булулар, атлап йөрүләр. Берүнән сыгып китеп булмай. Шуннан бер ай ярым репетиция баргас, инде беренче сәхнәләргә прогондар була башланы. Миңа Гүләрсанна әйтә, Олег, что-то синең алга бармай бит әле. Менә синең копия берүне була, ике берүне булмай бит инде. Син уйла әле нисегрәк менә ни итәргә, карарга. Һезнең белүегезчә, онда спектакльдә авыл көтүчесе Абдрахман көтүде иртән йыеп сыгыр алдыннан сыгарыгыз дип кычкырыла инде. Нигә үзенә осраган кешеләргә харау бирә. Төннәме үзенең балаһының 7 класс тарих дәресендә, әдәбият дәресенең китабын укып сыгып, дәреслекте укып сыгып, бер вакыт ул Степан Разинның нейде үзенә ул үзе тагы Бибинур Персианская книжнаны һауга ташлаганын шакката. Нисек инде матурлыкты һауга ыргытырга мөмкин? Һәм был фантазиянан ул нигә бер ысын барлыкка кайта, үзенең бүгенге тормышка һәм кешеләргә харау бирә. Миндә лә бит матурлыкка баһа бирергә һәләтлегем бар. Мин дә бу дөньяны шулай матур күрә беләм. Нишләп һуң мин 30 ел буе менә хәер ул көтү көтәм. Флоритонда ул катырак әйтә инде ул нидә фразаны. Менә ошо уй уның башына теге кадак булып килеп кадалгас, ул уйга кала. Әнисен гомумән безнең җәмгыять, менә кешеләр бу дөньяга киләләр бәхет өчен. Тормыштан Аллаһы Тәгалә тарафынан кешеләргә зур талант бирелә. Нидәдер һәләтлек бирелә. Нишләп һуң ул ошо һәләтлекте тормышка ашыра алмай? Шулай ук Абдрахман һәм был һорауды ул әйтә, ни өчен мин тик көтү генә көтәм? Минең бит һәләтлегем бүтән һөнәрләргә лә бик бай. Бына ошо һорауды кешеләргә биргән һайын уның тормышы, уның был безнең курылышка, дәүләт курылышына, ошо системалы яшәгән кешеләрнең мөнәсәбәтләренә һораудар туа башлай. Һораудар туа башлау менән кеше шәхескә әверелә башлай. Шәхес һәр вакыт ул шома гына булмай, ул бер ыңгай кешеһе генә түгел. Ул оның кытыршы яктарына килеп сыга башлай. Шуга ул кытыршы яктарын җәмгыять инде шымарлай, шыма итә, үзенә яраклаштыра, кисә. Кайсы сакта шул кастрировать та итеп куя. Бuna ошондай тарих сыга башланы был нидән? Флориттың эскизынан. Һәм миңа менә бер көн күк кабага асыла тидәр бит инде. Шуның шикелле ошо һораудың мәгънәһе килеп китте. Ни өчен мин 30 ел буена көтү көтәм, гыйр артына карап йөрим. Шул ук вакытта миңа табигать тарафынан, Ата-Хөсәй тарафынан, Аллаһ Тәгалә тарафынан шундай һәләтлек бирелгән. Мин Наполеон була алыр идем. Уңга фикер йөртү ягынан. Мин Разин була алыр идем. Шундай киңлек, иреккә керешү, оның көсе. Мин матурлыкты баһалай беләм. Менә бу Персианская книжнага Бибинур исемле, ул Бибинур дип исем тагып. Һәм күп һораударга ошо һораудар уны күтәрә. Һәм тора бара Абдрахмандың образы, ул авыл көтүчесе генә булып калманы. Библейский Коръәндә әйтеп үтелгән пәйгамбәрләр исеменә
барып етті енді теңләші Абдрахман, Абрахам, Абдулла, нашундай ниндейдер отголосоктар, ниндейдер шаңдаудар, қайтауыздар келе фикірлер. Бұна ұшылар барғыла сәхнәні, вақиғаларды ұшындай бейіклікке, фәлсәфи бейіклікке көтәрі башланы. Һәм әлбетте біз мұна ұшы концепцияны алғас, ұшыға таянғас, оның Яңғырашы икенсірі. яңы сәхнелер туа башланы. Әйтейік, бұна революцияны, француз революцияны кімдер құрған? Бұна тыңғыз кішілер құрған. Олардың башында кім тұрған? Башта Наполеон ол бетті, завоевательна, батып алусына болмаған. Ол башта шул ирігісін күрәшуіне башлаған еш капитан. Я болмаға Чапаев. Өзінің яңы тұрмыш құруға біті тәнін, янын беріп, біті уйфиғілін беріп, күрәшіп жүрген лихой, шундай әлірек башкефер, халаттары алған комдив. Бұл Абдрахмалғанға бұндай халаттар білген. Бұна ұшы Чапаевтың сәхнәхі, нейдің Наполеондың сәхнәхі шунан келіп туылдылар енді. Шуан артабам кете башланы. Оларға шундай хәләтлік оға берілгәз. Ол бит олардың тілінде сөйләшә ала дигән бит. Шунан Наполеондың мөхәббәт хаттары Жозефинаға келіп сықты. Француз тілінде. Ма Жозефин, ма Сауль деген башла әлі хәтердә. Һәм башка сәхнәләр буна килеп керә башланы бу нигә. Шулай итеп спектакль киңәя бара. Бер вакыт инде Ания Абдрахман гына улай хыялланып йөри. Менә авыл башлыгы, авыл сельсовет председателе, ул үзен Ленин итеп хыялландыра. Менә ул Ленин сәкинә, аны безнең бик матур итеп Илдар Сәйтов уйнаган ул спектакльдә. Шулай иттереп, спектакль ниндәйдер безнең сәхнәгә хас булмаган, халаттар алып, шундай кимәлгә күтәрелде инде. Күтәрелде һәм уның Мәскәүдә, башка калаларда, Казанда, кайда гына бармый, гастрольдә һәр вакыт яңгырашы бик тә актуаль һәм дә Кабул итүдә төрлесе булды. Толкынландыргыс булды. Российский молодежный театрда уйнагайнык. Шунда спектакльдан соң обсуждение булды. Һөйләшү, аралашу, фикер алышу булды. Бөтә шул комиссияның агзалары, хәтеремдә Марк Анатольевич Захаров, Михаил Александрович Ульянов, Анатолий Миронович Смелянский. Марк Захаровтың әйткәне хәтердә. Бұл сәлам булһын нигә? Бұл спектакль сәлам булһын Башкортстан җитәкчеләренә, кем Алиф Исрафиловты үзенең эшеннән бушатты дигән. Шуннан Смелянскийның әйткән һүзе хәтердә. Ул әйтә, мин башкорт театры булгас, ниндәйдер фольклор хәлаттар күрергә киләм барам дип уйлыйм. Нәмә дип дәүләт премиясына сыгардылар икән дип килдем инде башта. Ләкин спектакль башланып китү менән беренче адымдан ук күрәм, башкорт театры бүген планетарное мышление алып бара дип. Ул үзенең халкы аша, халыктың көн күреше аша ул бөтә халыкларга кагылышлы мәсьәләләрне күтәреп чыкты дип әйтте инде. Планетарное мышление. Бұл спектакльдың авазы бик киң таралды һәм менә онда әйтәндә Чеховтың да Вершинин һүзләре яңгырай. Через 200-300 лет жизнь на земле будет удивительно прекрасной, замечательной. Тип нитәнде.
Ни өчен авыл көтүсе кайдан Чеховты нитен? Ләкин ул Чеховты бәлки белмәйдер, ләкин шул уй фикердәр уны ла бурсый дигән нәмә. Һәм адаптан мына нигә Марк Анатольевич адаптан Михаил Саныч та кушылды инде. Мына бул иң тетрәндергес урын. Кешенең хыялы һәм бүгенге ысынбарлык. Бына ошондай төп нәмәнән башланып китте, төп менә нигеде дип әйтәм спектакльдә. Ләкин мине тагыла әйтәһем килә, дуслар, был спектакльдә уйнаган артистлар турында. Бына һез хәзер ул язманы карарһығыз, спектакльдә карарһығыз. Күбеһе инде был дөньяна китте. Гомумән, һуңгы вакытта миңа менә элекке язылган спектакльләрдә каравы кыен. Дөресен әйтәм, кыен, чөнки бик күп кешеләр, хатта яшьләр, яшь көенсә китеп барды шулай. Гаяз Алтыншин, Хамит Шамсетдинов, Рафил Набиуллин, Илфат, спектакльдә уйнаган. Илфат Имағұлов, шулай ук менә өлкән буын артистлар Шамил Рахматуллин, Асия Нафикова, Гөлли Мубаракова һәм башкалар. Уларның сәхнәгә сыгып уйнаулары һәрберһе айрым бер мизгел, айрым бер якты Баһага лаек инде. Менә ниндәйдер якты Яктылык. Юк, менә якты йолдыз күк. Менә ул Шамил Рахматуллинның сәхнәгә сыгып үтеп китүе генә менә ул ни калдыра инде. Һәрберһендә, һәрбер персонажда, образда фикер йөртәләр инде. Ошо фикерде барыгыла ошо фикердәр, менә күпме ниләр бар, персонаждар бар. Һәрберһе ниндәйдер фикер алып бара. Шул фикердәрне бергә кушаң, олы мәгънәле бер философия килеп сыга инде. Халык хакында, илебез хакында, замана хакында, яшәеш хакында һәм башкалар. Шуңа күрә алар һәрберһе кадерле. Әйтергә кирәк, әлбәттә, бunda зур роль уйнаны Тан Деникеевтың сәхнәләштергән декорация, сценография, вот музыка, әлбәттә, Марат Ахметов ниткәйне. Но әлбәттә режиссер Рифкат Вакил улы Исрафилов. Оның был спектакльдә күрә белүе. Ошо спектакльдә әйтергә мөмкин, менә артист менән режиссерның иҗади процессы нисек берләшү нисек бара һәм ниндәй хезмәт бирә. Әгәр дә улар менә бер телдә, бер фикердә, бер тулкында, бер интилышта эшләһәләр. Барыбыз өчен дә кем был спектакльдә катнаша, барыбыз өчен дә был бәхетле осыр булды. Тамашасы нисек кабул итә ине? Тамашасы төрлесе. Безнең менә теге ябай спектакльләргә, ябай дип әйтәм инде. Күрелгән, йыр-моңлы спектакльләргә күнеккән тамашасылар, алар башта теге хагайып, нитеп калып инде, нәмә булды бу. Хатта булды шундай фикердәр абруйлы язучылар тарафыннан. Әне Исрафилов безнең башкорт катын-кызын нигә киендергән, ватникка киендергән, ватник ыштанга. Ул нәмә безнең катын-кыздан көләмени, көлергә тырышканмыни. Менә шундай тузга язмаган ниндәйдер фикердәр дә булды. Ләкин нык хәтердә калган, менә шул оперный театрның кесе залында уйнаганда оештырылган тамашасылар була. Киләләр, бит. Алып килтерәләр. Бер спектакльгә әллә Кырмыскалы районыннан, әллә кайгылы райондан тулы бер зал булып килделәр. Тулы тип онда 100 икән урын инде, ни бар. Ана шул автобус менән килгәннәр.
Онда элек хәзер ул балкон юк, элек балкон була торгайны өстә. Шул балконда инде, авыл егетләре. Теге экскурсия, авылдан сыгып китеп, әдрәкне ял итеп, иркен йөреп кайтырга уйлап, спектакль карарга килгәннәр бибинрак. Минең ян эшене администратордан әйтәм инде, неужели, әдрәк продвинутый зритель алып килтереп булмайны менә әйтә. Спектакль башланып китте, башта шаулаштылар, гүлләштеләр, ләкин барышында шул тикле уларга теге аңлаешлы, был көтүсенең һүзләре, уның табигаты, уның мөнәсәбәте был нигә карата. Унда шул глава администрация, унда шулай көтүселәр, авыл кешеләре, булар хахылдап көлә башладылар. Көлү генә түгел, менә хохот, истерика дип әйтмәйм, хохот тора инде, шундай. Шуннан теге күсергән эшле сәхнәләр киткәс, ана Абдрахманда инде теге ветеринар Шәмсетдинов. Хамит Мөхәммәдиев уйнаган роль нәйтә башлагас, унан көлә башлагас, кәмһетә башлагас, шып-шым булдылар инде залдан. Наполеон сәхнәләрен, Нейдәрен, Ромео и Джульетта сәхнәләрен, Чапаев сәхнәләрен күтәреп алып карайдар. Инде финалда үзенең кәмәһенә, хыял кәмәһенә ултырып, инде йондызларга, кайдалар яһанга, Абдрахман Бибинур белән осып киткәс. Хатыны белән. Әйе. Менә шул балконда ултырган яшьтәр, авыл мужиктары дип әйтәм. Олар овация оештырдылар. Басып, Абдрахман дип скандировать итеп инде. Менә шулай. Шул спектакльне хәтердә калган. Юк, ысынлап менә ябай кешеләр име, авылдан килгән кешеләр менә шулай кабул иттеләр спектакльдә. Шуннан инде уйга калаһың. Кем әйтә, ничек дип әйтәм, кем уйлап карай, кем үзен театрал дип исәпләй, ул инде тәнкыйтьләй башлай. Менә асык күңел белән кабул иткән кеше, ул инде шул вакыйгаларда, бәлки ул философик нәйләр төшенеп бетмәйдер, ләкин хис ягынан, тойгы ягынан барын да аңлай. Һәм ул аваздаш ундагы вакыйгалар. Ана он егер битлек эскиздан тинең битендә. Флоритага нисек кабул итте? Хәзер әйтәм. Үстерү мәсьәлә ит менән үстерү баргандыгы бит инде. Егет биттә ул исәпкә барып биткәндер. Ул инде Бергәләшеп уйланыгыз. Шук кеше инде. Йөрһүдле. Нидән һуң беренче акттан һуң безнең сдаточный дип атайбыз инде. Беренче спектакль нигә тамашасына күрәтәбез. Галстук таккан, ниткән, бик толкынланып килгән инде. Шуннан беренче нидән һуң, акттан һуң мин сәхнә артында ултырам, тәмәке тартып, Флорид килеп сыкты. Кулы калтырая, сигаретын булай дип, йомшарта. Шуннан миңа карап. Мин акса эшләрмен дип пьеса язгайным. Һез миңа дан эшләйгә дип. Шаяр әйтте әлбәттә, ләкин бу шаярда ниндәйдер төп мәгънә бар. Һуңнан тагыла бер мизгел инде күп вакытлар үткәс, шул спектакль шактый гына вакыт уйналгас, Мәскәүдә, Кремльдә, Георгиевский залда Борис Николаевич Ельцин безгә шул Рәсәй дәүләт премиясын тапшырганда без янәшә ултырабыз. Светлана катына, Флорид Минимович инде без янәшә ултырганда әле безгә сират килеп җитмәгән, монда тапшыра башлаганнар инде премияны. Был шул тикле толкынлана. Моны пароходка сыгып, ковёрга абынып, егылып кына яттан ярар дип. Битем тыныслан нормально будет.
Мен айтам, нейден ақса менен дан дегенде һез миңа дан эшләйһегез дигәндә, оның һуңгы нуктаһы шунда булды. Георгиевский зал Кремля, Борис Николаевич Ельцин уга не тапшырды. Һәм һез бу премияга спектакльдә эшләүсләр Рифкат Вакилович бит инде Рәссам Тангеникеев, Дүртәүһе. драматург үзе Тангеникеев, дүрт кеше. Һәм менә шуны кызыклы, мен әле күз алдымда үткәрәм, бу спектакльдә без ысынлап Башкорт дәүләт опера һәм балет театрының бәләкәй залында каранык. Шул тиклем ул вакытта без яшь актерлар була йотлыгып, хорозлар туып, шул хорозлар белән кайтып киттек. Һәм әле менә күз алдымда үткәреп утырам, бу спектакльдә шул тиклем сценография шәп. Актерларның була төрле образларга кирип китү, уйланмаган, көтелмәгән образлар. Шул ук вакытта Сихырлы роль әйтә. биюдәр нинди бит онда. Ирина Филиппова куйган. Филиппова бында эшебездә башланып бит инде әле көндә Мәскәүдә уңышлы итеп эшләп йөри. Һәм менә яшьләрне карап утырам. Ул вакытта һезгә килгән яшьләр арасында, биеп йөргән яшьләр арасында хәзер шул спектакльдән сыккан режиссерлар бар. Рөстәм Хәкимов. Юк, Айрат юк инде. Бар. Бар ине Бармы? Авыл мужиктары инде. Айсуак Ямагылов. Менә ошондай яшьләрне күрү спектакльдә ни мәһмнән кадерле безнең менә ретро плюс тапшыруы. Һәр вакыт карайм, хокланам, һәр әйтмәшләй күңелдән нескә кылдарына тиеп, дип әйткән вакыттар күп була. Ләкин уларның уйнаударына, сәхнәлә булударына, безнең республика тарихында булударына миндә һәр вакыт горурлану хисе туа. Бұл спектакль турасында әйткәндә, Хмаш менә әйттек бит инде. Гүлия Арслан бөтенләй көтелмәгән сәбит улар, бөтенләй. Бер караһаң, шул тиклем ямһез күренәләр, әмма шул ямһезлек аша бит уларның моторлыктары балкып сыга бит. Азактан спектакль һоңында бигрәк тә менә бул. Менә монда бер хүрәт. Менә Гүлия һәм бында бит инде уйнандылар, улар без партнер дип әйтәбез, дублёрлар дип әйтәбез. Гөллим Бәрәк менән Эльвира Юнусова уйнады. Шул вакытта хәтеремдә Милли яшьләр театрының актриса Саша Александра Комарова була уйнады. Төрле телдәрдә яңгыраган спектакль. Ул мин шуны әйтергә иткәйнем. Безнең театр менә агышында, эшендә, тарихында шундай спектакльләр булар. Теге рус әйтмешләр, все звезды сходятся. Бөтә йолдызлар да бер ергә килеп туплана. Бұл спектакльдә бuna шундай уңышлы ягы булды. Автор ягынан да, режиссер, сценография ягы, артистларның уйнавы һәм спектакльдең төп идеяһы, яңгыравы, заманага туры килүе, шундай бөтә яктан да бер менә төйнәлеп, шундай әсәр тудырды инде. Шунысын әйтергә кирәк, шатланырга кирәк. Яңалык көтә һезне. Чөнки һез искиткес матур артистлар белән, уларның эшләре белән танышасагыз. Һез әгәр уйлаһагыз, бұл спектакль турасында әле без әйтеп үткән фикерләрне күрерсегез, бәлки үзегезнең фикерләрегез, яңгыса фикерләрегез тугры бұл әсәргә карата. Инде спектакльдә караган кешеләр, белгән кешеләр хагынып искә алырлар. Мусайга әйтмешләй, бұл дөньяның ишеген үз артыннан ябып, теге дөньяга күскән артистларны күрерсегез. Һәм әлбәттә театрыбызның тарихы белән танышырсыңыз. Бuna шундай спектакльләр, шундай спектакль булды дип. 100 еллыкты байрам иткәндә, менә бу тормыш юлы, театрның тормыш юлында верстовые столбы дип әйтәләр, это вехи, указывающие вехи. Шундай спектакльдән бере белән танышырсыз. Мин бик зур рәхмәтлемен һезгә.
ошо һөйләшүгә сакыруыгыз өчен һәм мотлак ошо спектакльдә тәкъдим иткәнегез өчен. Бик зур рәхмәт, Әле Зәкирович. Ысынлап та һеҙҙең менән осрашу, һөйләшеү үҙендә бер матур миҙгелгә әйләнә һәр ваҡыт. Яңыраҡ ҡына беҙ ҡарап ултырҙык һеҙҙең менән 1991 йылда ҡуйылған телевизион фильмды «Мадам Баттерфляйҙы». Бында ла бына Үсә уйнаған. Өсәү уйнаныҡ, әлеге лә баяғы өсәү, беҙҙең Ретро Плюс тапшырыу күрһәтелде. Һәм бында мин бына усаҡ ҡаршыһында икебеҙҙең һөйләшеп ултырғанды күреп, шундай уйҙарға талып ултыра инем. Әле бөгөн дә шундай уҡ һәләттә ултырам, нишләптер. Бына ниндәйҙер күңел осошо тип әйтәйем, һиллек тә, тыныслыҡ та, бөгөн ҡабат ошо хистәрҙе күңел аша үткәреп ултырам. Ул рәхмәт һеҙгә. Эштәрегеҙ өсөн. Бына шундай Ролдәрегеҙ өсөн. Ролдәрегеҙ өсөн. Һәр осрашыу беҙгә һеҙҙең менән шул тиклем ҡәҙерле. Һәм бөгөнгө спектаклдә лә һеҙҙең ошо матур ижади ролегеҙҙе ҡарап үтергә тәҡдим итәм бит ҡәҙерле дуҫтарыбыҙға. Һәм һеҙ ҙә үкенмәҫһегеҙ, был спектаклде мотлаҡ ҡарарға һәм аңларға кәрәктер. Ул рәхмәт һеҙгә. Әлек Закирович, һеҙгә беҙҙең бына ошо тапсырыуҙа ҡатнашҡанығыҙ өсөн беҙ ҙә бик тә рәхмәтлебеҙ. Беҙҙең өсөн был бик тә ҙур бәхет. Һеҙгә киләсәктә иҫәнлек, һаулыҡ, ижади уңыштар теләйһе килә. Тамашасыларға инде, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, әйҙәгеҙ бергәләшеп, Фарит Бүләковтың әҫәре буйынса ҡуйылған «Бибинур, ах, Бибинур» спектаклен ҡарайыҡ. Бергәләшеп, ҡарайыҡ, һоҡланайыҡ. Осрашҡанға тиклем.